Вот у нас, пожалуйста, смотрите, расположение пожарных гидрант. Шунда ук янгын сөндіру жайланмасы, эвакуация планы һәм ашыгыш ярдәм хезмәтләре телефоннары. Әмма тикшерү буларны күреп кенә шикләнми, ачып карый. Но вообще он не выбивается, он в сторону отодвигаться должен. Вот так вот он в сторону отодвигается. Алга таба пансионат бүлмәләре. Каждая комната оборудована пожарной сигнализацией в виде. От электросветильника до автоматического пожарного извещателя не менее полуметра должно быть. Примем к сведению. Янгын яки үткүз чыккан очракта һәр бүлмә менә шушындый битлекләр белән тәэмин ителгән. Башта хезмәткәрләр аларны үзләре кия, аннары соң өлкәннәргә кидерә. Мондый битлек белән төтенле бүлмәдә дә тынчыкмыйча 30 минут йөреп була, кигәч ул менә шушындый кыяфәттә. Запас чыгу юлларында каршылыклар юкмы, хәвеф тимәсенә баскач тавыш коткаручыларга барып җитәме. Барысында җентекләп карыйлар. Все прошло, да? Спасибо, всего доброго. Сигнал прошел. Ишне аббарабыз, потому что бик пожарный надзордан бик пристальное внимание дигән сүз инде. Безне постоянно тикшерәләр. Ин зур игътибар бирелә янгыннан саклану чаралар буенча һәм тикшерүгә чакырынды МЧС органнары һәм Роспотребнадзор органнары. Были выявлены, конечно. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бузуның кайбер очраклары ачыкланды. Әлегә нәтиҗә ясарга иртәрәк закон буенча бәя бирәчәкбез. Следят за этим. Бу тармакны бик күзәтәләр, безгә инструкция уздыралар, берәр ни була калса, кайда барырга икәнне аңлаталар. Пансионаттагыларның 90% Альцгеймер ширле кешеләр, ягъни гадәттән тыш хәл килеп чыга калса, үзләре генә хәрәкәтләнә алмаучылар. Шуңа прокурорлар игътибары иң беренче чиратта шушындый оешмаларга юнәлтелә. Татарстанда хәзер 26 дәүләт, 10 шәхси картлар йорты исәпләнә. Кичә генә Түбән Камада законсыз эшләүче шундый оешмада ачыкланган, аны яптырырга җыеналар. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.